Цембена. Я представляю Иркутскую область. Мин Республика Марий-Элдан, Беренг районунан. Город Астрахань – это единственная школа в городе с изучением татарского языка. Гоголева Надежда Викторовна. Добрый день. Министерство образования Республики Марий-Эл, Тарасова Елена Анатольевна, Министерство образования. Кагарманов Илдус Фәнил улы, Башкортстан Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идаралыгының итәкчесе. Идрисов Равил Рифкат улы, Уфа шәһәренең 84-нче татар гимназиясының директоры. У нас в Иркутской области проживают татары, 21%. 11 школ изучают татарский язык. Безнең районда 13 школ, 13 школдан 4 школда өйрәнәләр татар теле һәм әдәбият. Добрый день, россияне, потому что сегодня на этом форуме я увидела огромную массу людей, представителей России. Все такие разные, все такие красивые, все такие одухотворенные. Но главное, у всех одна идея. Идея сохранения языка татарского и культуры татарского народа, традиций татарского народа. Поэтому сегодня все были воодушевлены именно этой темой. Конечно, мне немножко было сложно, потому что я не владею татарским языком, я русская по своей национальности, но очень рада, что я рядом с вами. Рядом с вами у нас одна общая идея. Для себя понимаю, что эта задача изучения языков народов России – это задача государства. Это государство должно сохранить языки каждого народа. А мы, находящиеся здесь и приехавшие сегодня на этот форум, мы несем эту миссию каждый в своем направлении. Я директор школы. У меня 40 лет педагогического стажа. Я ветеран труда. Я почетный работник общего образования. Я заслуженный учитель Республики Татарстан. Я полностью поняла, что моя миссия именно это – сохранить татарский язык на нашей территории, в городе Астрахани. Потому что именно там, на этой территории, где построена школа, жил Тукай. Огромное спасибо за приглашение на Всероссийский форум учителей татарского языка и литературы. Мы очень рады приветствовать всех участников, всех, кто приехал. Мы тоже хотим сказать, что на территории Республики Марий-Эл в 10 школах изучают татарский язык и как родной язык, и слабо владеющие дети у нас, конечно же, тоже есть, но чаще всего, больше всего у нас детей, которые изучают татарский язык как родной. Мы также, как дети, проживающие на территории Республики Татарстан, участвуем во всех этапах Олимпиады по родным языкам, участием во всех конкурсах, конференциях научно-практических, которые проводятся Министерством образования и науки Республики Татарстан. Башкортстан Республикасында 524 мәктәптә 42 меңгә якын балалар татар телен бүгенге көндә татар телен һәм татар әдәбиятын предмет буларак өйрәнеп килә. Әлбәттә, Татарстандан тыш булган регионнардан Башкортстанда иң күп татар телен өйрәнгән регион буларак килә. Башкортстан Республикасы үзеннән генә кадрдар менән тәэмин итү менән шөгыльләнә. Ул безнең Өфө һәм фән һәм технология университетында, Башкорт дәүләт педагогия университетында бүгенге көндә татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерләйдер. Татар теле кафедралары эшләп килә. Татар теленнән татар телендә укытылган мәктәптәр өчен һәм татар телен рус мәктәптәре өчен уку азыктары безнең үзебезнең республикала региональ компонент белән бастырылып килә. Шуңа күрә был форумда катнашу бәхете, форсаты тигән өчен мин бик шатмын. Без монда барыбыз да татар теле өчен түгел, гомумән безнең Россия Федерациясында яшәгән бар халыкларның да телләрен хаклау һәм үстерү нияте белән йылганбыз. Чөнки телдәребез төрле, максаттар бер. Рәхмәт. Бездә 1604 укучы, 57 класс сыйныф мәктәптә, һәм инде аларның 850 бала безнең бүген татар телен туган тел буларак өйрәнәләр. Безнең инде үзебезнең театраль студиябыз, фольклор ансамблебез, бию ансамблебез бар. Шуның өчен без Уфа шәһәрендә һәм Башкортстанда билгеле гимназияларның берсе. Телне саклау, аның үстерү
барыбыздың да бурычы. Һәм инде бүгенге татар теле укытучыларының шулай җыелып сөйләшүе мине инде зур вакыйга. Киләчәктә дә бу мондый форумнарның булуын без булыр дигән өметтә калабыз. Барыгызга да сәлам Башкортстаннан. Монодыр имя їхидим брилти їхнер їха хоров унгржи байхада и на татар арадзоне татар хилне бакшнуды хорл унгржи байхада манда їха гонем бена. То, что сегодня происходит на татарской земле, вот такой высокий форум учителей татарского языка, нам очень интересно. Татар калыклан мари калыдыш пеш кугу салам. Бик зур сәлам әйтәбез үзебезнең регионга, бүтән татарларга, бүтән дөнья татарларына. Бик зур сәлам. Кусердинский Бурятский округ. Город Астрахань. Өфе, Башкортстан. Город Йошкар-Ола. Паранга. Без бергә. Берген. Татарча онлайн мәктәп.